Рөстәм, хәзерге заманада татар теле югалып бара. Ничек аны саклап калырга? Bu мәсьәлә гаиләдән тора. Һәрбер милләттә, гаиләдә әгәр дә үз телеңдә сөйләшмәсәң, берсе дә саклап калмый аны. Шуңа күрә бу гаиләдән тора. Әти, әни татар теленә үз телендә, мәсәлән, татар телен алыйк, әйме? Татар теленә сөйләшергә тиешләр һәм балаларын тәрбияләргә тиешләр. Шулай гына без саклый алабыз. Әйе, хөкүмәт акча сала, түгә дип әйтик, сала акча күп, мәсәлән, менә шул татар вывескаларга, ниләргә магазинда, кибет дип теге һәм башкалар. Әмма дә ләкин аның белән саклап булмый. Аны ул эштән килә, ул килә һәрбер кешедән. Шуңа күрә, мәсәлән, мин әйткәнем бар, ничек бер нәселдә, бер буында үз телеңне бетерергә, югалтырга һәм ничек ике буында үз телеңне бетерергә. Ират кеше, мәсәлән, татар, сөйләшә, үсте татар телендә, аның әтисе, әнисе үсте татар теле белә, һәм ул чыга, өйләнә кызга, кайсы шулай татар булсын, ләкин татарча сөйләшми, милләт юк, урысча сөйләшә. Алар өйләнештеләр, аларның балалары булды, һәм хатын-кыз барыбер баласын урысча өйрәтә. Урысча сөйли, әтисе эштә. Шуңа күрә бу бала татар телен белмәячәк үскәч. Әйе, әзрәк кайбер сүзләрне белә, әбисе белән анда менә шулай бәлеш, кояш, анда өчпочмак ашыйсыңмы, әйе, ашасың килмәсә бар кит, уйна, шул гына. Бу уже бер буында бетте татар теле. Ике буында ничек? Мәсәлән, кыз тәрбияләнгән татар телендә, шул милләт, ни буенча әдәби, шул тел язу, традициyaдан. Ул кияүгә чыга, шул малайга кайсы татар телен белми, урысча сөйләшә. Барыбер балалары булгач, ул бары татарча сөйли. Кызым, улым, әли, бәли, бәпкәсе, кайда киткән әнкәсе, шулай итеп көйли, әйме? Һәм әти-әнисләре белән сөйләшә татар телендә. Һәм шулай итеп, бу бала бары татар телен ничек саклап калачак, һәм аңардан соң, әгәр дә ул шул бала шул өйләнәме, кияүгә чыгамы, шул мәсәлән татар теле шулай бетәчәк. Шуңа күрә бер буында ул, әгәр дә ират марҗага өйләнсә дип әйтик, бетә татар теле. Ике буында, әгәр дә хатын-кыз әле саклап калырга мөмкин. Ничек сакларга? Ул менә шул һәрбер кешедән тора ул. Һәрбер кешедән тора, ничек дип әйтәм? Ответственность дип әйтик, что ли. Менә әгәр дә телисең икән, син үз милләтеңне, татар телеңне саклап калырга, син аның өчен эшлисең яки эзлисең хатыныңны, киләчәк хатыныңны кайсы татар теле белә, өйрәнгән, авылда үскән, менә шулай итеп. Теләмисең икән, өйләнмисең. Бу һәрбер кешедән тора. Тыштан алып, менә татарча өйрәнегез, татар теле дәресләре алай булмый. Ул һәрбер кешедән тора. Шуңа күрә ничек сакларга, менә шулай сакларга гына. Мәсәлән, карас үзбәкләрне. Тегендә үзбәкчә сөйләшәләр, монда үзбәкчә сөйләшәләр, бер-берсе белән үзбәкчә сөйләшәләр. Телефоннан үзбәкчә сөйләшәләр, видео ни белән, әйме, стройкада мәсәлән, әйме, сөйләшә үзбәкчә. Таҗикларны ал, бөтенсе таҗикча сөйләшә, үз телендә сөйләшәләр. Шул ук урыслар ярай инде. Без урысланып киттек инде без. Әйе. Казакларны ал, казакча сөйләшәләр. Нишләп татарлар татарча сөйләшмиләр? Яки оялалар бәлки 90-нчы елларда ниндидер менә шундый көлгәннәр иделек. Я не понимаю вас дип әйтә иделәр там. Говорите на русском дип ничек дип мәҗбүри специально итеп шулай итеп татардан көлгәннәр бәлки шул мәсьәләдер, белмим. Ләкин әгәр дә без кайтарасыбыз килә үзебезнең милләтебезне, без татар теле белә торган үскән кешеләргә өйләнергә, кияүгә чыгарга тиешбез дип уйлыйм мин.